нәрсен дә бит. Балаларны язырга, шуңа күрә исемнәрне бер-беребезне таныр өчен, шуңа менә Гөлнас. Кем Гөлнас? Так. Алина. Тарих дигәч инде, хәзер сез мәктәптә ел буе укыдыгыз. Арыкта киткәнсездер инде. Хәзер бу Илнар абый монда җитә дә тагын безгә тарих сөйләргә җыйнадык, кәефегезне төшермәгез. Без монда әзрәк кенә икенче төрлерәк мөхиттә сөйләшербез. Мәктәптәге кебек түгел. Хәзер тарих битләренә күз салсак, шу үзебезнең авыл тарихына инде. Күскәй авылы тарихына күз салсак, менә нәкъ 100 ел элек шушындый җәйге кызу айларда безнең әби бабайларыбыз урак үстендә уразаларын калдырмаганнар. Намаз укырга да вакыт тапканнар. Ул вакытларда игенне җыярга әле комбайннар да булмаган. Алар кул белән урак белән җыйганнар. Бу эшне барсында кул белән урак ярдәмендә башкарганнар. Шушындый авыр кызу вакытларда нәрсәгә кирәк булган соң аларга? Намаз уку, ураза тотулар. Чөнки безнең әби бабайларыбыз үзләренең менә шу дөньяга барлыкка китерүчесен таныганнар. Аңа рәхмәтле булганнар. Ничек була соң менә тану, рәхмәтле булу? Biz һәрберебездә менә үзебезнең әти-әниебезне таныйбыз. Әти-әниләребезне беркем белән дә бутамыйбыз. Әйбит. Менә шундый хәзер сорау балалар сезгә. Менә кайчан әле безнең үз әти-әниләребезгә чын күңелдән рәхмәт әйткәнебез бар. Менә кайчан әйткән? Менә кул күтәреп җавап бирәбез. Әни пешерә ашарга без аңа рәхмәт әйтәбез. Менә булатка бал язып куйгыз. Булатта активрак катнашканнарга балларын күбрәк итеп языгыз. Җүләрсәләр, ярма. Кайчан әле менә тагын нәрсә өчен ашап бетергән өчен әйтик рәхмәт әйтик. Мен саңа ялды. Мен сау кайтуына бизәп итсен рәхмәт әйтәсең. Чын күңелдән рәхмәт әйтәсең инде бит. Рәхмәт итеп әйтә. Тагын әйдәгез. Дуслар бүләк бирәләр. Дуслар бүләк бирәләр. Аларга да рәхмәт әйтәбез. Әти-әниләр турында күбрәк әйт. Тормаса да була. Бушканда. Менә бушкан икән, мәсәлән, тоже рәхмәт әйтәбез. Молодцы. Тагын кызларда активрак әйдә. Ни бер акая апарса. Шулай рәхмәт әйтәбез. Чын күңелдән менә аларга рәхмәт итеп әйтәбез инде бит. Тузарганга, үзебезне тузарганга рәхмәт. Менә безне тудырган. Шакабза туган көн булганда. Әниләр подарок бирәләр бит, әйме? Рәхмәт әйтәбез. Молодцы. Ярый балалар. Бик акыллы балалар икәнсез. Үз әти-әниләрегезгә менә кирәк вакытында рәхмәтләрегезне әйтә беләсез икән, әйбит. Хәзер менә монда балалар бер бик важный момент. Менә хәзер мин әйткән сүзләрне онытмагыз, әйбит. Гел истә калдырыгыз шул сүзләрне. Менә кем әти-әнисенә рәхмәтле була, шул бала бәхетле була. Сезнең бәхетле буласыгыз киләме? Әти-әнисенә рәхмәтле булган кеше ул бәхетле була. Чөнки даже Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешер өчен беренче чиратта әти-әнинең ризалыгы кирәк. Представьте себе, например, героя какого-нибудь мультфильма. Конечно же, существует художник-мультипликатор, который нарисовал и разукрасил этого героя. Для того, чтобы это понять, вам не нужно даже видеть самого художника. Вы сразу же скажете, что внешний вид, цвет, умение разговаривать даны этому герою тем человеком, который подготовил этот мультфильм. Другими словами, существование мультфильма говорит нам о том, что существует и художник, который его нарисовал. Точно так же и все живые существа в природе знакомят нас с тем, кто их сотворил, то есть с Аллахом. Мусульман булгач нәрсә буласың? Мәсәлән, кеше врач булды да, ул бит урамга кычкырып йөрми. Менә мин врач булдым ди, бәй. Кычкырып йөреп, ул нәрсәдә эшләргә тиеш була. Мәсәлән, кемдер инженер була, кемдер врач була. Алар һәрберсе үзенең эшен эшлиләр. Мәсәлән, инженер анда машиналар ясый, врач кешеләрне терелтә, ветеринар мәсәлән, балаларны карый итә. Һәм шулай булгачтан мусульман кешеле менә ла илаха илляллаһ Мухаммадар Расулуллаһ дип әйткән кеше уже мусульман булды. Мусульман булды. Һәр мусульман булгачтан аның эшеннән өстенә дә кайбер эшләр йөкләнәләр. Менә мусульман булган. Шулай врач өстенә йөкләнгән кебек, врач битендә менә мусульман укылгаларга тиеш. Мусульман өстенә шулай төрле эшләр йөкләнә. Һәм бу эшләрне кыскача әйтеп алганда, ислам диненең 5 баганасы дип атыйлар. Менә кешенең өстенә йөкләнгән әйберләрне. Моның иң беренчесе инде булды безнең шу Аллаһ Тәгаләне тану һәм пәйгамбәребезне тану булды. Һәм калган баганалары. Икенче баганасы намаз уку. 5 вакыт намаз уку. Üçüncüsü Ramazan ayında urazа туту. Dördüncü баганасы булып тора закат.
Hem düşünce bu anası bulup bırak hoş. Ne Medine bu tarafta. Солнце, ой, Земля, Солнце было бы ближе, то Земля не обрела бы воду. А если далеко было бы, тогда sol konuşuyor burada. Sayın Medine'ye aşka kuvvetli yazarız, aktifler katlaşarız, böleklerinde. Ama если ой открытый космос çıkıp gitse yer şarı kalibrayı mecbur olacak. Bu dürüst sonra Ruslan. Ama Kanada birinci bitirgen de tanlar sinirlenir. Если Луной близко блысайды, тогда меня кувитып су бушалайды да и бүтін кішілер өлер еді. Su basışı da Ладно, пусть. sen girmez. Şunu itersin ki. Hazır eyler. Ve hazırlandık mı bu mu? Eyler. Ve tamam, çıkın kalksalar. Sıbırak da gözden yıllar hazırlıkına. Otorite burada. Bir, iki, üç. Yok bunda. Kalıp girer bizim tarih. Bir, dört, üç, iki, ve dört. Yok. Ну, там один вот это чтобы Sana yardım sen. bu bir tane eyvir чтобы yandırırga Sen de şimdi bir geleyim. ben burası Ana alındık da hazır evi produktlarını aldık. Yok, mana eng birinchi ish bizim narsa var. Anlaş kalıyor uşak Eng birinchi yağalaysa. ish deyman, mana o'qish oldidan qo'llarini yuvib, bismillah aytib ishga tutunamiz. Eng birinchi. Musulmon kishisining har bir ishga tutunganda bismillah aytib boshlangan ish. Bismillah aytsang to'liq tamli bo'lar. Buni unutmaslik kerak samый главный. Самое главное. И әйберләре хәлен бургат өчен дә бит. Хәзер без иң беренче казанны алабыз да бит. Жуабыз. Казанны юабыз да, казан чистарып торабыз да. Һәр аннарсын туралган, турап куябыз ниләрне, кишерне. Мәсәлән, жуылган кишерне 1 кило кишер алабыз да казанга. Кушакны ягып җибәрдек. Мой казан белән кыза хәзер. Кызада инде кызгачтын мой кызып җиткәч күбекләнә башлагачтан, монда салып куябыз кишер белән суганны. Иң беренче кишер белән суганны салып куябыз да, каты итеп утны ачып куеп, кушакларны әйбәт итеп ягып, моны болгата суган белән кишер монда пешә. Моны әйбәтләп тыңлагыз, теге. Может, сез тапарсызлар. Һәр болгатып итәбез, кишер белән суган безнең хәзер шәмләп пешә. Тәмле исләр чыга бөтен нигә торыла. Һәр корышкалана башлый бу, алып карыйбыз, бу пешә башлый. Хәзер бу пешеп җиткәчтән кишер белән суган. Моны алып, бер савытка алып куябыз гел. Кишер белән суган пеште безнең бер савытка алып куябыз. Һәр моны өстенә салабыз 1 килограмм итне. Калган май калды бит инде. Итне салып куйдык. Һәр итне пешерәбез. 1 сәгать пешә шома белән. Итне болгата пешерәбез шома белән. 1 ярты кашык туз салабыз. Шулай болгата инде бит. Пешерәбез, һәр пешеп җитте. Пешеп җитте безнең. Хәзер ит өстенә салабыз кишер белән суганны. Теге безнең бит инде пешкән уже кишер белән суган. Кишер белән суганны монда салып куябыз. Кишер белән суганны салып өстенә дүгене салабыз. Дүгене менә шуны тоже унутмаска кирәк. Дүгене әйбәтләп юырга кирәк. Дүгегә бит салгачтан суга төскә кирәк. Төскә кирәк. Менә бу вакытта бетерергә кирәк. Юып бетерергә кирәк. Шул безнең хәр булды. Дүгене салып куйдык. И хәзер рейсны инсан салып, шуны 1 сантиметр ярым нидән күбрәк булырга тиеш. Өстәрәк булырга тиеш. Шулай торып һәм явып куябыз да, куйып куябыз.
Калган ярты калак. Феминистилар. Шулай итеп безнең кулак Я тәмле буду кеше. вас ходить. Крышкасын ябабыз да ясак. Менә бундай. Хәзер давай балалар үзләренең вариантларын сөйлиләр, әйме? Кемнең нәрсә пешергәне бар, нәрсә пешерә белә, мәсәлән, әйме? Или әнисенең карап торганы бар, нәрсә пешергәне? Мим, шуна невидимка. Bana çıkın medine. Я вот так плохо. Син беләсең. Менә бер суга бирәм исә. Икенче булырга тиеш монда. Фарш. Нәрсә фарш булырга тиеш? Tavuk parçayla. Tavuk parçayla. Самый менә монда бер момент, важный момент, тоже işte калдырабыз, әйме? Кешеләр ошый торган әйбер булырга тиеш хәләл. Самый вот менә главный. Хәләл ул кеше була хәләл. Шәһәрәттә алганда иң беренче ниятебез менә шәһәрәттә алганда, иң беренче әйткәндә, юлып чыктык, Bismillah әйтеп башлыйбыз. Менә бисмилlah әйтеп тәһарәт алырга. Хәзер икенче шитеп, уң кулга су алабыз. Уң кулга су алабыз. И авызга алабыз. Төкердек, 3 тапкыр. Дәшкә. Менә уразада булмаган вакытта 3нче тапкыр су алганда тамакны гарырып итәргә кирәк. Уразада булгач инде менә гай хут итмәйбез тамакны бит. 3 тапкыр булды. Шул уң кулга менә истә калдырабыз. Уң кулга алып, борынга әз генә ишкә суны алабыз. Шунда алда сулы белән сеңгерәбез. 3 тапкыр шулай. Уң кулга алдык. 2 Акбар. Акбар. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر Так, mana ortga berib bor, bir sharlab mana bu. Bitmag'iz. Peshavoz bitmag'iz. O'tiraz men berib bor. Ortga berib bor, qizlarga boshqa berib chiqamiz, deydi. O'tiraz mana shu shu taran qilishtiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men Ilnur, yosh olimning Oqmashit madrasasining shogirdi. Shu madrasada 2-yil bilim olam. Madrasaga kirgachdan шундый теләк бар иде, алган белемнәрне куллану теләгендә. Хәзер менә алхамдулилlah 2нче курсны бетерүгә шул практика үтү мөмкинчелеге барлыкка килде. Практика мөмкинчелеге барлыкка килде һәм мин алган белемнәремне кулланырга үземнең туган үскән авылымда шундый шу авылның киләчәге булган балаларны җыеп, аларга дин нигезләрен өйрәтергә, җиткерү турында fikir барлыкка килдинде. Һәм шул сәбәпле практика дәвамында менә бүген алхамдулилlah шулай балаларны җыеп, шундый матур гына мероприятие үткәреп алдык инде. Балаларга бик ошады. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Барлыгынча бала катнашты. Барлыгы 30 бала катнашты инде шул мероприятиедә. Бу авылның мәктәп балалары. Бу балалар шу Күскәй авылында мәктәбендә белем алучы балалар 6 яшьтән алып 12-14 яшькә хәтлек чама белән шул балалар инде. Киләчәктә дә ниндирәк планнарыгыз бар? Киләчәктә ниятләр, укуның да нияте шушы авылда ислам динен куәтләргә, шу авыл халкына ислам динен аңлатырга, җиткерергә һәм динне куәтләүче авыл кешеләргә төп ни шул инде, төп
максат. Төп максат шулай.